اقرأ باسم ربك الذي خلق. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de "Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnne lil muttaqine mefaze" deyip aytadi. Qutulu hem üstünlük elbette Allah'dan korkkan, günahlardan saklanışı takva müminlergedir. Bu En-Nebe suresi 31. ayet. Kardeşlerim, kabir şaklarda bu dünyada yaşayanda ilk vakitte bizning aniyatchilarimiz, bunga kunda ko'pimiz o'zimiz bolalarga o'g'it nasihat beramiz. Lekin o'zimizga da qaraganda, bugungi kunda bolalarga da qaraganda ko'p ishyoqlarda biz ularning kengashlarini tinglamaymiz. Lekin ne qiziq, ular shu yo'lni o'zgan edilar bit endi. O'zg'ash, demak sen xato qilma. Lekin ko'p ishyoqlarda tinglamaycha, ularning so'zlarini tinglamaycha, o'zimiz o'ylagancha ishlaymiz-da, o'zimiz ko'proq bilamiz deb o'ylaymiz-da, oxirida annem mana shulay aytgan edi, ayting shulay aytgan edi, tigi abuzi shulay aytgan edi, olay ishlamadim, onun tajribaga to'yolmadim, o'zimning fikrimga to'yinib ishladim-da, zo'r xato qildim degan natijalarga kelamiz. Bu albatta kishilar. Albatta Allah subhanahu wa ta'ala bizning tabiatni bilib, u o'zi bizni yaratdi. Ikkinchi yoqdan payg'ambarlar Allah so'zini aytib bizga zo'r kengashlar berarlar edi. Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadi, "Shu mening ummatim kim har turli izgilik ishlasa, ham taqvo egasidan bo'lsa." Ham albatta g'alimlarimiz payg'ambarlardan misol olib, Allohga yaqinayam degan niyat bilan yashab, Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam esa boshqa payg'ambarlarning ishlaganini, ular so'zlarini ham amallarni yaqinroq bo'ling deb izgilik qiluvchilar, bilim oluvchilar, bilim taratuvchilar. Mana shu g'alimlar albatta. Ham ular da bizga o'zlarining tajribaga tayanib, o'zlarining bilimlarına tayanib, bilimlari bit albatta g'alimlarning, haqiqiy g'alimlarning zo'r edi bit u. Ular shunga tayanib bizga turli kengashlar berarlar edi. Albatta qo'y shaklarda oyat bilan aytmisha, lekin u oyatga, hadisga tayangan edi. Chunki g'alimlar ko'p shaklarda bu dunyo ishini tugul, ahiret ham dünya için degan kengash berarlar edi. Bu dunyoda daraxat bo'lsin deb, kelajakda daraxat bo'lsin deb har birimizga. Ham shulay qardoshlarım, g'alimlar to'g'risida yashganda eng birinchi albatta aytasizlar bizga yaqin bo'lgan, bizning o'rinda mazhab o'rnashgan Abu Hanifa. Albatta onu bilamiz bitinda biz. Ham onun turunda shulay yo'q. U bitin g'umuman g'alimlar turunda, ishlagan kishilar turunda bu sizni hal ajablandirmasin. Har bir ishlagan kishi turunda. Agarda u ishli turisha, turli so'zlar yeydilar. Nochori da bor, yaxshisi da bor. Shulay Payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam turunda aytganlar edi. U aqlsiz, u sekrchi degan. G'alimlar turunda da shulay aytganlar edi. Abu Hanif turunda u hadislarga to'yolmaydi deb, g'alim tug'il degan so'zlarda yeydilar edi. Ham misol uchun keltiram, bir albatta Abu Hanifa'nın zamandaşı shunday so'zlar aytdi. Onun bilan yashashgandan so'ng albatta u turli fikrlar, turli g'aybetlar eshitib Abu Hanif yonuna keldi-da, ham natijasida nasa aytdi u anglashgach, bilimin qaragach, tekshirgach, shunday so'zlar aytdi. Durasin aytayım, men bu zotning g'aylamin ko'pligine, aqlning ustunligine hayron qoldim. Boshda anga qarshi bo'lgan edim. Mana shu imish degan so'zlar bilan qardoshlarım, onlarga tayanib, kishi xatolı natijaga keladi. Shunga ko'ra biz de musulmonlar bo'lib, kishining so'zlarini ishonmaycha, agarda bir kishi tomonidan noshos aytalar, onlarga borib, onlarga silashib, o'zimizning bayonini bergachimiz. Allohdan g'afu o'tinam deb bu kishi, men onun haqında bulay o'ylab yalashganman, nashar o'y bilan yurib. U kishilar siylagan so'zlardan butunlay boshqa ekan. Abu Hanifa turli izgilik qildi albatta. Bilim olib, tahajjud namozini o'qidi. Hatto qo'y bir o'quvchilarga oqshasini da berib turdi, o'qisinlarmi deb. Abu Yusuf alimlardan birisi albatta qozilardan bu 20 yil bo'yi deb meni oshatdi deb u. Mana shunday bizning alimlarimiz albatta. Bu Abu Hanifa'dan tugul, bütün Ash-Shafi'i, Abu Hanifa, İmam Malik, bütün alimlar onların darajaları albatta zo'r. Bu misolni aytib olam. Ham Abu Hanifa qardoshlar shulay bizlarga o'zlarining o'quvchilari, o'zining o'quvchilarına da
kengәш бирә. Нинди кеңәшләр безгә бирә? Әлбәттә бу Ханифа. Иң беренче әлбәттә, кардәшләр, бу бөтен сүзләр Куранга һәм хадискә таянган әлбәттә. Ул әйтә, кешеләрне хөрмәтлә ди. Гыйлем әһелен бийек дип бел. Ни өчен? Чөнки әгәр дә кеше белем ала икән, ул әлбәттә Пәйгамбәрнең варисы була, наследнигы була булып чыга бит. Шулай бит. Остазларга хөрмәт күрсәт. Әгәр дә остазларга хөрмәт күрсәтмәсәң, ничек белем аласың? Яшьләргә мәзәк сөйлә. Һәм әлбәттә без кабер чакларда, җумгаларда мәзәкләрдән башлап җибәрәбез. Җума вакытында мәзәк белән сөйләп җибәрәсең. Шул мәзәк белән әкърмәт, хикмәт белән әлбәттә динне аңлатмакчы буласың, тырышасың. Гомумән халык белән якынлаш, халык белән бул. Гади булсаң, халык сине аңа әлбәттә киләчәк. Начар кешеләргә кире тор. Яхшы кешеләр белән дуслаш. Чөнки әгәр дә син янында яхшы кешеләр булса, син дә аларга ашарга тырышасың. Алар да сиңа ярдәм итүче булачак әлбәттә. Солтанга битарафлык белдермә ди, берәүне дә түбәнсетмә. Берәүне дә түбәнсетмә. Чөнки бер кешедә ир кеше хатын кызны, хатын кыз ир кешене, балаларны, хәтта белгәнме, белмәгән кешеләр булсынмы, нинди генә безгә сүз әйтмәсеннәр аның турында, безнең хакыбыз аны түбәнсетергә юк. Чөнки кем безләрдән Аллаһ алдында яхшырак? Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе генә белүче. Бәлки ул шайтан шулайдыр, артында бәлки бер мескенне ашатадыр ул. Бер инвалидны карыйдыр, бер апаны карап йөридер, изгелек кыладыр, без аларны белмибез. Шуңа күрә бәя дә бирергә безнең хакыбыз юк. Һәм Аллаһ Тәгалә Кур'ан Кәримдә әйтә бит: "Ва ма халактул джинна вал инса лиябудун." Җиннәрне дә кешеләрне дә яратмадым, илля мәгәр миңа гыйбадәт кылсыннар өчен. Бәя бирер өчен түгел. Башкаларга карар өчен түгел, гыйбадәт кылыр өчен. Димәк, үзеңә карап, үзеңне үзгәрт, изгелек кыл, Аллаһка гыйбадәт кыл һәм үзеңнең заифлекне юкка чыгар. Китсеннәр алар. Дәвам итә. Күңелеңне киң тот. Әмма сиреңне беркемгә дә сөйләмә. Сиреңне беркемгә дә сөйләмә. Сыналмаган кимсәнең дуслыгына ышанма. Әшәке һәм хәсисләр белән дус булма. Хәтта без аны беләбез, никах турында сүз барганда, Умар бин Хаттаб турында бер кыйсса бар иде. Бер кеше килеп әйтә, саны бераз искә генә төшерәм. Бер кеше килә дә бер кеше турында әйтә, "Нашу бу яхшы кеше икән." Умар бин Хаттаб нәрсә әйтә? "Син анарга акча әҗәткә биргән бармы?" Юк. Син аның белән сәфәргә чыкканың бармы? Юк. Ул синең күршеңме? Юк. Син теге башын иянен күргәнсеңдер мәчеттә. Син аны белмисең ди. Ягъни кешеләрне белергә кирәк. Сиреңне сөйләр алыннан. Дәвам иткәндә, сабырлы, авырлыкка түземле бул ди. Ва хуа юхиббу сабирин. Ул Аллаһ Субханаһу ва Тааля сабыр итүчеләрне ярата. Без бит бу дөньяда ни өчен тырышабыз? Безне Аллаһ Тааля яратсын дип. Изгелек кылабыз. Гынахлардан тырышабыз ерак булырга. Әгәр дә гынах кылсак, тизрәк тәүбәгә ни өчен ашыгабыз? Аллаһ безне яратсын өчен. Һәм Аллаһ әйтә. Бер сыйфатлардан. Шул сыйфат аша biz Аллаһның яратына ирешә алабыз. Ва хуа юхиббу сабирин. Ул Аллаһ сабыр итүчеләрне ярата ди. Гүзәл ахлаклы, киң күңелле, йөрәкле бул. Әлбәттә, иң авыр кыямәт көндә иманы кешенәсә, яхшы ахлагы, яхшы холкы. Киемең чиста һәм яңа булсын. Гафу ит, кайбер нәрсәләргә күзеңне йом. Гаиләдә булсын, башка чакларда гафу сыйфаты булмаса, бик авыр булачак. Бүгенге көндә карасак, яшьләребез күп чакларда аерылышырга ничә омтылалар. Хәтта олы яшьтә булган кешеләрдә дә шул нәрсә бар, проблема. Нинди? Ире белән шул әйтә дә, теге үпкәләп китә хатыны. Ярый, үпкәләү беткәннән соң, һәр хатыны белән әйтә, ире үпкәләп йөри. Һәм дә шул уйнап йөриләр инде алар. Әмма исегезгә төшсәм, безнең әниятиләре, безнең сыйфатлары. Алар бер урында басып, әрләшә алалар иде. Аннары әни бер бүлмәгә китә, әти икенче бүлмәгә китә. Очрашканда бер нәрсә булмаган шикелле сөйләшүне дәвам итәләр. Бер нәрсә булмаган шикелле. Шулай бездә дә андый сыйфат булырга тиеш. Ярый, әрләштең, үпкәләштең, чыгып киттең, очраштың, бер нәрсә булмаган шикелле кулыңны бир дә дәвам ит. Әгәр дә гаибең бар икән, гафу сора. Теге вакытта шулай булган иде, гафу ит, пожалуйста. Чөнки кыямәт көнгә калдырмыйк ул нәрсәләрне, кардәшләрем. Сиңа кыенлык китергәннәргә кире как, һәр кемнең хакын хакла.
Hakkın bir kişilerin. Çünkü eğer de bu dünyada kişi hakkın vermesen, kıyamet günde Allah seni elbette alacaklar. Kolundan kelgan kadar her kişiye sıyıp kara, senden yukarı tüben her kimge selam bir. Doğruluk ko'rsat, takabburlikni toshla. Anday sifat albatta bizda bo'lgan tiyishli arkadaşlarım. Seni shitlasalar da, sen onlarni shitlatma. Saqlan. Senga xiyonat etsalar da, sen amanatli bo'l. Ne ishing bu? Nechik sen men sen shulay deb eriymiz biz ko'p chaqlarda. Agarda sen u shekilli bo'lsan, demak jazosi da sen shekilli, u shekilli bo'lacak. Bit har bir kishi o'zi uchun javob beradi. U senga xiyonat qildi. Agarda sen onlarga da xiyonat qilsan, demak sen u shekilli. Qo'yda ayirma. U senga xiyonat qilgan bo'lsa da sen qilma. Ne uchun? Onun uchun tugul. Allah rizaligi uchun. Chunki qiyomat kunida sen onun oldida kelib bosmaysan. Allah oldida kelib bosacaksın. Onun oldida atchot berasan. Shunga sen kishi haqini saqla. Xiyonat qilma. Zulümlük kılma. Sen kılsalar, yarı. Tırış hakkını alırga elbette, matur yollar bilen, halal yollar bilen. Eğer de bulmasa kaygırma. Kıyamet günü baribir alacaksın. Şu an arkadaşlarım, Allah subhanahu teala her birimizge de şu kengeşlerge layıklı bulup yaşarga nasip etseydi. Hem elbette galimlerimizin kengeşlerine ihtibar da verge, bizge özümüzge de, ballarımızga da Allah teala her birisine de nasip etseydi. Subhaneke Allah'a bihamdik.